Сәгать кешеләргә вакыт исәбен белү өчен кирәк. Ә менә сәгать барлыкка килгәнче, кешеләр вакытны ничек билгеләгән соң? Борынгы заманнарда аларга кояш ярдәм иткән. Таң ату, кояш чыгу көннең башлануын, кояш батуы тәмамлануын аңлаткан. Ә төгәлрәк вакытны билгеләү өчен кешеләр кояшлы көндә таяк, таш, агачлардан төшкән күләгәләргә караганнар. Шулай итеп, беренче сәгатьләр, кояш сәгатьләре барлыкка килгән. Алар Мисырда уйлап табылган. Ләкин мондый сәгатьләрне бары тик кояшлы көннәрдә генә кулланып булган. Болытлы, яңгырлы көннәрдә алар вакытны күрсәтмәгән. Борынгы кешеләр вакытны йолдызларга карап та билгеләгәннәр. Төннең төрле вакытында күктә 12 төрле йолдыз кабынган. Мондый сәгатьнең хәтта үз исеме дә булган. Аны Ноктурлабиум дип атаганнар. Тик оннан да бары тик аяз көннәрдә генә файдаланып булган. Тора-бара кешеләр ут сәгатьләре уйлап тапкан. Вакытны эрегән шәмнең күләменә карап белгәннәр. Бер төн эчендә якынча 3 шәм эреп беткән. Тик шәмнәр төрле матдәләрдән ясалганга күрә, бу сәгать тә төгәл түгел дип табылган. Соңрак су сәгате барлыкка килгән. Моның өчен 2 савыт алынган. Савытларның эченә сызыклар сызылган. Бер савыттан икенче савытка су агып торган. Суның күләменә карап вакыт билгеләнгән. Соңрак су сәгате мисалында ком сәгате уйлап табылган. Шулай да төгәл вакытны бары тик механик сәгатьләр генә әйтеп биргән. Алар 13нче гасырда Франциядә барлыкка килгән. Механик сәгатьнең 1-дән 12-гә кадәр саннар язылган цифр блаты һәм 2 угы бар. Кечкенә ук сәгатьне, зур ук минутны белдерә. 1970 елда электрон сәгатьләр барлыкка килгән. Электрон сәгатьне аңлау өчен экрандагы нокталарга карарга кирәк. Бу нокталар алдындагы саннар сәгатьне, нокталардан соң язылганнары минутларны белдерә. Сәгатьләр зур-зур биналарга, манараларга да куела. Казанда иң танылган сәгать булып Спас манарасында урнашкан сәгать санала. Ә менә иң төгәл вакытны атом сәгатьләре күрсәтә.